Endi men sahnamiz turuna yumor ustası, galimler arasında birden bir yumoristler arasında birden bir galim Ferit Beşir. Сабан тойда шулай бит инде ул. Туганнар чыраша, дуслар чыраша, элекеге ярылар чыраша, һәм бигрәк тә күршеләр чыраша. Чынлап та бу дөньяда менә күршеләр дигән бик кызык бер хәл бар. Әйеме? Әйтик, шәһәр күршесе белән авыл күршесе бер-берсеннән бик нык аерыла. Ну шәһәрдә нәрсә инде ул? Эт ыясы кебек мәйданчыклар, катлы-катлы тимер ишекләр. Шуның артына кіріп бикләнәсең дә, звонокка бассалар, йозак тишегеннән акырып тик ятасың. Пошел отсюда дип, әйеме? Авылда күршеләр башка. Күрше хакы, Тәңре хакы диләр. Үзең белмәгәнне күршеңнән сора диләр. Әгәр дә инде синең иеңдә бер шылт иткән нәрсә булса, ул күршең аркылы бөтен авылга тарала инде. Менә минем авылда да бар ул бер күрше паразит. Ахми дигән собака. Шуңа күрә иртә белән уянгаш иң беренче эшем шул. Ахмилар ягына карыйм да, акыра җырлыйм мин. Килки балык түгел, ахми халык түгел дим. Инде халык тыел. Ахми да халык булды ди. Соң бір рәхәтләнеп, сыйланып та утырмагаш, ул күршенең миңа ни пешегемә кирәге бар ди. Менә теге пахмилдән интеккәндә йөрим, тегенең капка төбендә. Пешитәсе килгән мәше кебек менә туды, әйеме. Салып бирмәс микән 100 грамм дип. Юк, бирми. Әле үзе акыл өйрәтә. Күрше ди, пахмилдән котылыр өчен гер күтәрергә кирәк. Штанга күтәрергә кирәк ди. Штанга ди. Штаныңны күтәрергә хәлең калмасын. Мыскыл итәм дигәчтә. Соң ахмидан башка да дөньясы эт ыясы бит, әй. Кайтып кирип кабызасың, кабынмый. Бурасың, акмый. Кисәсең, үтмей. Тартасың, кубып чыга. Ятасың, таралып төшә. Дөньясына тыкырым дисәң, авызың кипкән, вай. Җитмәсә янда хатын мырлап ята. Бер нәрсәгә эшләмисең. Кадакта какмыйсың ди. Ашу чыкты. Кая кагыйм мин әйтәм. Шуннан беләк хәтле кадакны алдым да, шифонерның ишеген кадаклап та куйдым. Хатын шаккатты. 3 көн сөйләшмәдек. Записка язып кына сөйләшәбез. Хатынга яздым. Иртәгә дуслар белән балыкка барасы бар, иртәнге 6-да уят. Икенче көнне көндезге 12-дә уянып киттем. Минем янда записка ята. Хатын язган. Сәгать 6 тулды, тыр собака дигән әй. Эй, шушы 3 көндә хатын белән сөйләшмәгәч, кулакларым шул хәтле рәхәтләнеп ял итте. Ату хатын менә көннәр буе менә тит килеп миңа бәйләнеп йөри. Йоклаганда да менә тит килеп миңа тибеп ята ул. Шушы 3 көндә шул хәтле ял иттем. Шуңа күрә мин хәзер көннәр буе диванда хатынның кадак кагарга кушканын гына көтеп ятам. Хатын дигәннән минем иләнүдә шул ахмый аркасында булды бит. Яш вакытта инде ул. Бер вакыт ахмый әйтә, күрше ди, мин ди иләнергә булдым ди. Анда бездә бер 10 километр авыл бар инде. Шунда фәлән абзыйның кызын сорарга бармакчы булам берсе көнгә. Син дә кияү егете булып барырсың инде ди. Мин иштән генә уйлыйм. Ахмый паразитка этлек эшләр вакыт җитте. Шуннан дусларны җыйдым да, бүген үк теге кызны миңа сорарга киттек. Бары кирдек өйләренә, кыз үзе өйдә юк иде.
Әтисе сүйіне риза болды. Тез генә той оештырдык. Булашак хатынны тойдагына күрде. Эй, булса да булыр икән дөньяда шундый ябык нәрсә. Менә өрек, бу да өрек инде. Тегене бит инде туйда беренче тапкыр күрдем. Күрдем дә кытым очып тик карап утырам тегенгә. Авыз ачык. Булашак хатын аракыны шунда гына кыйып тора. Менә исереп кенә булмый бит. Тегенгә карыйм да айным да китәм. Тегенгә карыйм да, ой, моның белән җыклыйсыларым күз алдына килә дә айным да китәм. Менә туйда иң күп эчкән кеше мин булдым. Туй ахырында шыр аягы мин калдым. Ахми паразит иләнәм дигән булып, мине кытыртып жюри тегенең җанына җибәргән икән. Хәзер әнә йөри, хәлләр ничек соң, бажай дигән була. Эх, егетләр, үтте гомерләр. Одеял астында гәрбил так-так шаклап ятып. Үтте гомерләр. Орт ягына берне шапылтаткач, 2 сәгать селкелеп тора торган хатыннарга кызыгып. Ни эшләтергә дә белгән юк инде. Аптырага шукыр казыдым тыңга. Аха, бүтән абзарның туалетның шакшыларын тутырып, шап итеп ясадым. Үзем төштем. Капкын куяр идем. Үзем эләгермен дип куркам. Соң нишләтим соң? Минем тавыкларга хәтле Ахминың абзарына кирип күкәй салалар. Аха, бер көнне карыйм, минем сары тавык Ахмилар ягыннан кытаклап чыгып килә. Довольный шундый. Опять Ахмига күкәй. Киттем тавыкны урам буйлап куып. Тавык акыра. Мин сүгенәм. Ахми көлә. Кит инде күрше. Тавык куып йөрмәсәң, хатын кыз биткәнме сиңа дия. Ай, нишләтергә дә белгән юк инде ул. Үзе ул дөньяның бер ялкавы. Менә аның күрсәгез капка кыймалары ау биткән юк инде аның юк. Шул Ахминың ишек алдында бер туалет кына утырып тора. Туалет урамга карый. Шуның ишеге юк. Мин әйтәм, Ахмин нигә хит туалетыңа ишек куймыйсың дигәч, булай ди. Нәрсәгә анда ишек? Анда урларлык әйбер юк бит ди. Әйтәм, бер кая да эшләми, ойнаган көне дә юк. Шул безнең ише дуракларны алдап ишеп йөри инде. Әле бер көнне кергән. Нәрсә ди? Күрше, минем бит юбилей, 50 яшь, бер ярты куй инде ди. Мин әйтәм, туктале, Ахмай, нинди 50? Кичәгенә бит 43 яшь тулды дип, бер ярты эчеп чыгып киттең, мин әйтәм. Әй, күрше, бутаганмын. Ансаның ботинка размеры булган икән ди. Ну, ансы сөйләшергә оста. Эй. Сез аның яшь вакытта кызлар белән генә сөйләшкәнен күрсәгез, без дә йөргәнбез. Ну, бер йөргәндәрсәң булай иш инде. Беренче көн узатканда тотасың шуның беренче көнне сул кулын, икенче көнне тотасың уң кулын, өченче көнне тотасың 2 кулын бергә әйе. Шулай бара инде ул. Бик узак бара ул безнең. Туйдан соң да дашурта нәрсәләр тотасы кала бугай әле. Әмінә Ахмый кызлар белән сөйләшкәндә бер җөмлә белән әйтә дә бетерә. Булай ди. Апасы, кереп утыр, сөйләшеп ятырбыз ди әйе. Әле бер көнне нәрсә ди? Мин хәзер шигырь генә язам ди. Язган теге шигырь. Берсе мондый. Әтей, бура-бурагыш, сузылып яткан ски. Мине бүре ашаса, ул бүре каткан ски. Пушкин белин. Әле шуны гәҗиттә бастырам ди. Булыр. Гәҗит дигәннән шуны гына әйтәм. Ахминың үз гомерендә бер гәҗиткә дә язылганы булмады.
Миңа нәрсәгә гәҗит? Мин туалетка кымган белән йөрим дип араз итә. Нәрсә эшләтергә дә белгән юк инде. Ну бер нәрсә уйлап йөрим әле. Сезгә әйтмичә торам. Я Ахмига җиткерерсез. Әгәр дә шул уйлаган нәрсә барып чыкса, әгәр дә шул барып чыксамы, ну Ахмый! Погоди. Рахмәт. Bayramlarınız mübarek bulsun. Фәрит, сен теге сөйләп бетермәдең бит, хатының белән өйләнешкәч теге синең озын гәрбил кеүек хатының 2 метрлы Мәскәүгә барганыңны. Ансын үзем сөйләйм, Мәскәүгә барган. Кызыл майдан күрсәтергә туйдан соң хатынын югалткан. Эзләп йөри таба алмый. Теге Ленин ни кырында, Мавзолей кырындагы милиционерга килгәндә Фәрит, иптәш милиционер, жену потерял, помоги, пожалуйста, найти дип әйтә бу. Теге милиционер инде, как жена-то одета? Бу инде, ну авыл хатыны ничек одета инде? Норковый шапка, пальто, сучинка. Ну, какая-нибудь приметасы бармысың дигәч, Фәрит приметаның нәрсә икәнен белми бит инде. Бу әйтә икән, а что такое примета? Теге милиционер аңлата икән. Вот, например, моя жена. Вот такие черные глаза, такие большие красивые глаза, волосы такие и длинные ноги. Шулай дигәч, Фәрит әйтә икән, иптәш милиционер, давай твои жены только будем искать дип әйтә ди. Ансы сөйләмисең, а? Молодец, рәхмәт Фәрит. Фәрит Башир. Гитлер. Бу җегеткә ничә яшь икәнен беләсезме? Быел 60 тула. Алла бирса. Җитеп булса. Җитәсең. Но, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, хәзер инде сәхнәгә шушындыйрак буйлы кешеләрне чыгара башлыйбыз. Андый җырчыларыбыз да бар, Аллага шөкер, Сабан туебызның көтеп алынган кунагы, эстрадабызның популяр җырчысы Фәрит Баширның бер туганы, Аздака егете Татарстанның иң атаклы җырчыларыннан берсе Равил Галиев.